Ярышларда җиңүгә рухны арттыра торган шушындый өндәүләр еш яңгырады бу көнне. Яшьләрне төркемгә очраклыгына сайламаганнар. Кайсы иҗади конкурста беренче, кемдер физик яктан нык, икенчеләр сүзгә оста. Марш-бросок дип аталган республика ватанпәрвәрлек проекты катнашучыларына бу сыйфатлар бик тә кирәкле булды. Мин бик шат. Безне чакырган өчен киләсе елга ала берсе шулай ук җыелышып, бердәм булып, безнең яшьләр барсы да монда ял итәләр, бердәм, бер-беребезгә булышабыз, ял итәргә дә өлгерәбез, и шул ук вакытта эшләргә. Безнең организатор Татарстан Республикасының яшьләр министрлыгы, безнең организация Союз молодежи предприятий организации дип атала. Быел марш-бросокка 200 заявка алдык, 15 предприятиедан бөтен республика буенча. Безнең Нижнекамск, Әлмәт, Чаллы һәм Казаннан барлык катнашучылар килде бүген безгә. А если скатиться, нормально же? Давай быстрее. Главное, чтобы остановилась. Ахыргы көн кырыс шартлары белән истә калыр мөгаен. Ерак орага йөгерү, аның барышында төз ату, ясалма гранатаны тиешле урынга тидерү. Армия хезмәтен үтәп кайтканнар ирексездән шул елларны искә алды. Мин быел беренче тапкыр катнашам. Миңа бик ошады. Мин инде кимә ярышында катнаштык. Безнең команда 3нче урын яулады. 3нче булып килдек. Мин бик шат. Һәм ашарга пешерү буенча вкусный едадан беренче урынны яуладык. Мин күңелем ташып тора, прям йөрәгем урыннан сикереп тора. Миңа бик каты ошады. Икенче елга да килергә насыйп булсын. 15 предприятиянең 200дән артык белгечен очраштырган 3 көн дәвамында балык тоту осталыгында күрсәтте катнашучылар, аш-су әзерләү дәрәҗәсендә билгеләделәр, иҗатта да сынатмыйлар. Төп кубокны исә Башкала командасы Урта Идел авыл электр челтәрләре строй оешмасы төркеменә тапшырдылар. Радик Гыймаев, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы, Лаеш районы.